Теге юлы мен шушы якка, бу тарафка килгән идем. Шунда тамамладым, хатта менә шушы җирдә кызыксындырса халыкны дәвам итермен дип. Безне менә ирләр кайсы вакытта арак эчеп утыра, таҗик, үзбәк, тагы нинди шул Азербайҗан, түрк халыкларына ничек ошап, алар кебек, мәсәлән, чәйләр эчеп утырмый дип, берсе язган ханым, татар ханымы, кызымы миңа, хатта бездә Рәсәй күләмендә тыелган социаль челтәрдә бер яктан куйган ошады дип, понравился дип, икенче ягыннан ул бит бездә шундый булмады, традициямыш ди, җыйналып ди, бездә кафелар, нәрсәләр булмады дип. Әйе, без мескен халык бит, әйе. Ул уйлый, әгәр дә булмаса, ушы Советлар Союзында мәсәлән җыйналып утырмасалар, булмаган дип. Һәр кеше үзен уйлый, күп нәрсә белә дип. Мин әйтәсем килә, мин дә мәсәлән белемем күп түгел, әмма ничек инде безнең халык, минем әти мәрхүм әйтәдер, өчәүләп тә хатта егетләр төн буена утырып чыгадыр ди. Ул бит анда хәмер эчемлекләр булмаган, ул әйтәдер, әгәр дә өч егет утырса ди, шунда ди бер нигәдер ул теге куе булган шәраб, төн буена шул бер шиша куе шәрабны эчеп утырганнар. Анда инде чәй дә булган, бөтен нәрсә булган ул безнең халыкта. Ул Советлар Союзы, Совет власти килгәч, аларны бетерергә тырышкан, чөнки алар әле мин укыдым 20нчы елларда хатта шундый сәясәт алып барганнар. Аракыга халыкны өйрәтеп, аракы эчертеп, әллә хатта хезмәт хакында аракы белән түләгәннәрме? Безгә бит ул яшереп, безгә тарихны, ул вакытта тормышны без бит белмибез аны. Кемнең кайда мәгълүмат ул кеше алган мәсәлән? Минем мәсәлән ата-бабаларым булды. Мин аларны хатта әти миннән ничә яшькә, мин мәктәптә укыган чакта ул пенсия чыкты. Менә күрдегезме? Нинди арабызда ничә ел. Ул бер мизгел ләктер алган ул вакытта тормышны. Бабай, мин бала чакта әле бабайды әле сөйләшәдерим. Бабай истә ул 96 яшь яшәдеме? Хатта мин әйттем бер вакытта, ник безнең бабайыбыз Габдулла Тукайга бармаган, чөнки безнең авылыбыз 1922 елга кадәр кергән шул теге Уральский өлкәгә, Уральский губерния өлкәме шуңа кергән. Безнең бабай 1876 елда шулай шул вакытта дөньяга килгән. Габдулла Тукай, беләсез, 1886 елны килгән. Бабай анардан 10 яшькә өлкәнрәк булган. Габдулла Тукай мәсәлән 13нче елны дөнья калдырды. Безнең бабайыбыз 13 түгел, мәсәлән, 23 тә түгел, 33 тә түгел, 43 тә түгел, 53 тә түгел, 63 тә түгел хатта. 73 елга кадәр почти килде, 72дә китте. 59 яшькә күбрәк яшәде анардан. Тукайга хәтле 10 ел элек дөньяга килгән бабайыбыз. Шунысы Тукай дөньяны калдыргач, 59 ел дәврендә бабайыбыз яшәде. Күрдегезме? Ул вакытта әгәр дә белемле булса, безнең мәсәлән әни яктан бик белемле булган нәсел. Анда ишан булган, хатта танылган, кешеләрне давалаган, эшкергән. Бездә нәрсә дип әле әйтәләр? Бер сүз бар, онтам да торам шул сүзне. Имнәгән, имнәгән мәсәлән, шулай әйткән ул, давалаган кешеләрне. Әйе. Ул 4 хатны булган, 16 баласы булган. Аны хакында дан таралган, әле мин сөйләгәнем, хатта мин Казакстанга, Западный Казахстанский область дип атала, шунда Ченгерлау районында, хатта авылда мин Тузово дигән авыл, шунда Чесайский совхоз, шунда бер туган апама барганым. Алар бит шул апа, ике абыйыбыз безгә яшьләре буенча безне ата-ана кебек килешеп торалар инде шунда.
Шунда киткәндә вокзалда утырам, Тузовода, бер казак бабай белән сөйләшеп киткәнем. Казак бабай әйтте: Мен беләм син бабайыңны, мин бала чакта яшь үсмер булдым әле, сабый булдымы, менде безнең авылда бер кеше тик шулай ширләп китте. Мин синең бабайың артыннан бардым, хатта шул чана беләнме ди кыш көнне шуны алып килдем. Авыланда инде еракта булмаган шунда. Мәсәлән, шул Ачысайда, анда Леневка дигән, ул инде Төстүбә, ягъни Солилецкий район. Ул вакытта инде ничек аталган ул да кайдадыр кергәндер бәлки. Урал өлкәсенә бәрибер кергәндер инде шунда. Менә шундый билемле булган, укымышлы, ул да ник менә Габдулла Тукай белән очрашмаган, инде безнең бабай да менә бәлки безнең бабай укымышлы булса, бик артык ул яшькә кадәр яшәмәс иде. Чөнки ул вакытта кеше укымышлы булса, ул партияга кер дип бәйләнәләр. Партияга кергәч, ул бара-бара юк итәләр. Сталин вакытында безнең әти мәрхүм 2 елмы укыганмы, 3 классмы, 4мы, шунасын имеш әйткән иде. Минди мәктәптә урыс телен өйрәтә безгә башлагач, минди кайткач урысча сөйләгән идем ди. Әнием әйтте, урыс булып китәсен дип җибәрмәде укырга ди хатта. Менә шундый хәл булган имеш. Шул инде ул әгәр дә ничә тапкыр алда баручы шундый комбайнер булган, механизатор, әмма ул шул анарга тәкъдим иткәннәр коммунистка кергә, коммунист булырга. Әгәр дә ул да минемчә коммунист булса, шул хакта ул шул заманда аны бәлки Сталин чорында юк итерләр. Чөнки ул вакытта инде кеше бик актив эшләгән, ул аны күз алдына торган төрле нәрсә булган. Мин инде безнең авылда ишетмәдем бик артык шулай кешеләрне юк иткәннәрне. Менә җитәкчеләрне бәлки алар гел җаваплы кеше булган. Алар планны тутырмыймы, тәртип сакламыймы халык, тагы нәрсә, бөтен нәрсә өчен алар җавап биреп торалар. Җаваплы. Менә шуны әйтәс килә. Ул әти сөйләде, бабай, әби, хатта мине әби дә тәрбияләде бераз. Мин бала чакта безнең әле совхоз директоры килгән безгә. Мине ябык кына мине күрде дә, хатта мин исемдә детский бала бакчасына сиңа барырга кирәк ди. Ул вакытта яңа гына әле тик төзеп куйганнар бала бакчасын бездә, чөнки Хрущев сәясәте буенча аны төздиләр бала бакчасын. Шунда ул мине шул бала бакчасына сиңа барып торырга кирәк дип әйткән ул хатта миңа. Мин аны курыктым. Бала бакчадан энем миннән караганда юанрак, риза булды. Мине алыгыз бала бакчасына ди. Юк, шунда инде ни аны директор әйтте, син әнә нинди үскәнсең, юан ди, нәрсә ди, сиңа бала бакчасы кирәкми, әнә абыеңа кирәк дигән. Мин куркып бармадым, әби мине тәрбияләде шунда. Хатта өйдә утырды. Йөзлек әби, рухыма шат булсын, нидән Казан астыннан ул килгән, бабайга кияүгә чыккан. Аны әбинең абые безнең бабай белән бергә эшләгәндә, теге бабайга сорау биргән, өйләнәс киләме дип, теге әйткән, әйе дигән, шунысын ул әйткән. Менә миндә шушындый сеңлем бар, ризамы, ул җәтим. Бабай әйткән, нинди кыяфәте, фәлән шундый дигәч, ул шул теге риза булган. Аны 2 атна дәверендә безнең әбине алып килгәннәр. Инде ул юл буенда сөйләдем инде мен. Юл буенда Ходай Тәгаләдән сораган, Ходаем, я Раббым, ишмәгән кешегә ләксәм инде дип. Аллаһ Тәгалә ишеткән аның сораганларын, дуаларын ишеткән, кабул иткән. Бабай ишмәгән кеше булды, әмма әби әйтәдер, кайта ишкән кеше ләксен, тик шундый кутырган булмасын дип. Ул бераз кутырган буладыр, кайсы вакытта кутырынып китәдер, Исрафил дип аны хатта авылда да куркалар. Менә ул әле кайтып керә. Инде ул баласының улының кулында, безнең әтинең улы инде шул кулында тора, мәсәлән. Шунда да әле әтидән алай куркмыйлар.
ул бабайдан куркалар. Бер вакытта казак әбисе чәй эчәсе килгән, безнең өйгә килгән, хатта чәй эчәргә. Инде чәй эчеп утыра, бу бабай кайткач Исрафил карт дип куркалар ялар. Бу инде татар ханымы инде бер сәбәп булсын дип тотканда әйткән, сөйенче, казакча сөйенче дип әйтә, татарча сөйенче, Одессадагы ди, синең нең бар, оныгың бар дип. Ул анда Одессада безнең абыйбыз 37 елгы иң өлкәнебез. Шуның кызы бар иде. Хәзер инде ул Англиядә үсеп, шул кияүгә чыгып Англиядә тора инде, Лондонның ягындагында шунда. Шул мәсәлән ниткән инде анага. Малай оныгың бар дип. Бабай инде кыз оныгы булгач инде малай кирәк дип биргәч, шул бәлки шул әби әйткән, бу казак әбисе оныгың бар дип. Шунасын бу бабай анарга жәлләмичә әллә 3 сум, әллә 5 сум, 12 сум пенсия алып шунага биргән инде. Ул аны бер вакыттан соң көтә, хәбәр юк. Шулай нитеп инде. Хәбәр килми икән. Шунасын хат язганнар, Одессага атына җавап килгән. Юк, бала тапмады дип. Шу барганда ачу килеп, бабай котырынып, теге казак ападан 3 сумнымы, 5 сумнымы тартып алган кире. Шундый менә бездә крутой дип әйтәләр бит инде. Шундый булган ул кеше мәсәлән. Шул алар сөйлиләр. Ул вакытта булган. Безнең бабай да яшь чагында булган. Чөнки бездә ул теге авылда ни булган, мәсәлән, базарлар, киң күләмдә базарлар үткән мәсәлән. Шунда яшьләр, ул бер ягынан татар халкы бер читендә, булар бер читендә, имеш бездә кафеда юк имеш нәрсә. Ул урыс төсендә инде, рәвешендә булмый инде. Татарлар барганнар, ана хатта мин китап бар миндә татарлар хакыннан, Европейская Россия дигән, мин аны хатта урысча укып биргәнем. Биргәнем мин анда бер татар мәсәлән кафега килә дә имеш. Шуны чәй эчә, бальзам ди, ул эчемлекләр кулланмый. Хәмер, менә бальзам бераз инде эчкән була ди. Һәм үзе ди тавыкны алып килә, үзе белән ди, шунда суеп ди, пешерергә куша ди, шунда уларны пешереп бирәләр аранга ди шулай. Шулай җыйналып булган, ул безнең ата-бабаларыбыз элек яшь чагында, бала чакта, андый яшь чагында бигрәк тә шундый җыелышлар булган, мәҗлесләр аларның. Аулагый дигән мәсәлән, аулагыйндан да менә аулагыйны алыгыз димәсәм, анда бит аракы, хәмер эчемлекләр кулланмаганнар. Аулагыйны алсагыз мәсәлән, ул бит бер уйласаң мәҗлес, яшьләрнең мәҗлесе. Я алыгыз, ашханада кеше утыра, дуслары белән. Кызык кеше. Әгәр дә кеше үзенең икенче фикер йөртсә, ул анарга нәрсә дип әйтәләр? Иллюстрация дип. Иллюстрация, мәсәлән, бер кеше язучымы, мәсәлән, әйткән була. Менә бездә татарда булмады шундый дип. Ул Габдулла Тукайның тормышын алгыз, хатта Уральскийдагы татарлар ничек яшәгән. Шуңа күрә мин аны бик артык, минемчә, артык ул хакта сөйләмәсә дә була. Ул инде нәрсә белән без халкыбыз ким булган инде, бүтән халыкларда булган. Нәрсә дип урысча әйтәләр, человек существо социальное ди. Безнең татар халкы инде кич утырга яраткан. Анда инде алар безнең халык күбесенчә авылда яшәгән. Авылда инде андый нәрсә юк. Менә булган безнең мәсәлән авылда сәүдәгәрләрнең зур базарлар булган. Оренбур өлкәсе менә Казакстан чигендә. Ул авылыбыз 1880 елны оешкан һәм 1922-21 елда ачлык башлангач биткән ул анда. Шунда хатта урыс өчен булган теге ни инде айныткыч, ягъни вытрезвитель хатта булган ул анда. Татарлар да аерым җыйналганнар, күңел ачканнар, бәрбер шундый җыелышлар булган. Ничек инде татар яшь егет бер кайда җыйналмыймыш. Кайда җыйнала алса? Здравствуйте. Здравствуйте. Вот.
шуны әйтәсем килә, ул безнең узган вакытта халкыбызның тарихында бик айырылып тормаган безнең халкыбыз, бигрәк тә сәүдәгәр халкыбыз, алар сәүдәгәрләр, алар бер ягыннан эчмәгән, менә карагыз. Бер ягыннан эчмәгән алар, мәсәлән, икенче ягыннан бер шул теге ниләр җыелышларны, шундый инде мәҗлесләрне хуплаганнар алар. Анда инде аларны авылда тәртип бузмасын дип, хатта караштырып торганнар. Шәһәрдә инде минчә шәһәрдә инде аерым инде. Шәһәрдә анда икенче шартлар, шәһәрдә авылга караганда, авылда һәр кайсы белеп тора, кем мәсәлән хәмер эчемлекләр уйный, хәмер эчемлекләргә бузылып бери, шундыйны күзәтеп торганнар. Шуңа күрә хатта бездә бик артык яшьләргә анда тәртип бузырга да бирмәгәннәр, безнең авылда бик каты булган. Менә советлар власти килгәч, алар инде яшьләргә ирек биреп, менә хатта шул комсомол, алар килеп, әти мәрхүм әйтәдер, бездә ди байлар дип әйтәләр, алар байлыгы шул күп булса ди, берничә сарыгы күп булды ди, алар ди менә шушындый гади йортта тик яшәделәр ди. Алар менә сәүдәгәрләр кайсыларын агач өйләре булган, бу безнең татар читендә андый бик сирәк күзгә ташлана, ул вакыттан сакланып килгән агач өйләр. Шуңа күрә алар шул землянкада яшәгәннәр, хатта аларны байлар дип атаганнар, алар бер тору шартлары бик гади булган. Менә шул, мәсәлән, нәрсә әйтергә була? Ул авылда тәртип бузып йөрмәгәннәр, әмма шунда да очрашып, күңеләшеп йөргәннәр. Ничек инде менә безнең яшьләр, ул вакытта кино булмаган, кайда мәсәлән вакыт уздырырга? Кая барма, бүтән җирдә кеше. Шуңа күрә мин инде урыс әйтә, беру на заметку ди, бәлки мин аны карармын да, кайдадыр нисе классикларда да бардыр ул. Безнең язган мәсәлән татар язучылар, шагыйрьләрдә дә бардыр аны, һәм тарихта кайдадыр язылгандыр ул. Шуңа күрә мин дәлилләргә мөмкин булыр, шунда яңадан шушы темага кайтырып залла бирсә, шуны мин яктыртып сезгә тапшырырмын мәгълүматны. Хәзергә исән сау торыгыз, игътибарыгызны бир зур рәхмәт, сау булыгыз.